сәгате хөрмәтле Туган тел телеканалының сер төпкә тапшыруының тамашачылары. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хәйруллина сезгә мәхәббәтле, ялкынлы сәламнәремне юллыйм. Чөнки бүген 14 февраль Яшьләр сараенда без гашыйклар көнендә нәкъ мәхәббәтле, матур, искиткеч гүзәл, ягымлы пар Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларның концертында репортажда. Шуның өчен дуслар, бүгенге эксклюзив репортажны, мәхәббәтле репортажны күрми калмагыз. Туган тел телеканалы сер төпкән тапшыру Роза Хәйруллина сезгә һәр вакытта үзенең кызыклы репортажын эшләргә кереште. Hürmetli dostlar, Роза Хәйруллина алып барган сер итеп дигән тапшыруын карагыз. Ойша! Ирбедә хатын тора. Теге ирдән урайым әйтәм, үземә эштәтергә булдыммы әйтәм. Юк ди, бына хатынга эштәтергә иде. Минем хатын теге ни красавица, ошо ни красавица хатынды. Дуслар, әле бары тик репетициялар гына бара, әмма ләкин инде сәхнәдә дә, залда да шундый яхшы энергетика, чөнки алар үзләре дә хин артистлары кебек матурлар, мәхәббәтлеләр, һәм алардан һәрвакыт матурлык, ихласлык, ягымлылык энергетикасы бөркелеп тора. Әйдәгез дуслар, репетицияларны бергә карап китик әле. Ничек җырларын кабатлыйлар икән, ничек әзерләнәләр икән, кәефләре ничек икән безнең яраткан җырчыларыбыз Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларның. Барыгызны да гашыйктар көне менән котлайым. Татар малайы да. Менә шулай дуслар, бүген мин татар малайыда җырчы Рөстәм Галиевта булып, җырчы Рөстәм Галиевта татар малайыда, татар биюләрендә дә чыгарга дип әзерлекләр. Менә инде безнең инде бу ел театр елы булгач, монда инде минем икенче тагын бер образ белән киемнәр әзерләр, музыка, концерт костюмнары, барсы әзерлек, әлбәттә. Үзебез киенәбез, үзебез чишенәбез. В общем, теге сорыйлар бит сезнең гримнар эшләүчеләр, киендерүчеләр, чишендерүчеләр бармы дип. Без барыбыз да үзебез менә шу гримеркаларда инде безнең бүтән концертларыбыз, һәрбер беренче артистка махсус гримеркалар. Менә шулай урнашабыз да, үзебез киенеп, үз вакытыбыз белән чыгып, кешеләребезне дәвам итәбез. Дуслар, концертларыбыз уңышлы булсын. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле Туган тел телеканалы тамашачылары, дуслар.
жырларыбызны хөрмәт итүче туганнар, дуслар, барчагызга да уңышлар телим. Мөхәббәт булмаса бик күңелсез булыр иде. Шуның өчен гашыйклар көне белән. Дуслар, мен инде ул Роза Хайруллина сертификат тапшыруын һәр вакыт наша микрофон, үземнең микрофонын тотып сораулар алып, репортаж эшләп йөрим. Ләкин миңа һәр вакытта да менә шушы концертны төшерүче операторларыбызга ялынып ялварырга туры килә, чөнки концерт программасы безнең тапшыруны эшләргә кирәк. Менә үзем дә карап утырам әле, үзем дә концерт төшерергә өйрәнә алмасмын микән дип, улай карап торырга җиңел әйләнә инде бу камера. Сез ничек уйлыйсыз, миннән оператор чыгыр микән? Dünyalarımız böyle, kamanlarımız bu. Dizlerimiz bütün Allah'a şükür. Mübarek dünyalarda yaşıyoruz dostlar. İdris manikollarımız. Sınavlarını geçiyorlar. Bunlardan kullarımız. Ey bu dünya Дусларым, Рөстәм һәм Ләйлә Галиевның концертлары башланырга берничә мизгелләр генә башланды. Репетиция шулкайтты кызу күңелле бара. Бүген бит бәйрәм, дуслар, бәйрәм кайфы. Хәерле кичләр, Рөстәм, Ләйлә Галиева. Роза, исәнмесез? Без әле бәйрәмнәр белән сине дә ике генә атны дәбиенә алны сине. Чын күңелебездән котлыйбыз. Рәхмәт безнең өчен чыгуңа эшкә. Исән сау үстер. Әтиен иле булып, бәхетле бала булып үссен, Алла бирсә. Амин, амин, рәхмәт, рәхмәт. Менә шундый парендалар, дуслар. Мин аларның хәлләрен белергә килдем. Алар мине котлау, җылы сүзләргә шулай матур итеп күмделәр. Кайфләр ничек сезнең хәзер бит Уфада, Яшьләр сараенда бик җаваплы концерт. Һәм инде нинди көнне сайлаганнар бит алар, гашыйклар көне. Әлбәттә, гашыйклар көне. Бу сайлау шулай булып чыкты. Безнең Ләйлә белән энек менә безнең шушы именно гашыйклар көндә безнең никахыбыз булды. 9 ел бергә турыбызга. Ләйлә, кстати, мен сине поздравляю. Бүләк соңыннан Нида бүләк. Нида тебя да булып чыгадыр. Әйе, монда яшерен батырын түгел. Кайфләр ничек дигәннән дуслар шунда нык дулкынландыра. Дулкынландыра. Теге яхшы кайфләр дип теге алдысым килми бер генә. Дулкынландыра, чын күңелдән нык переживать итәбез инде. Шуңа мин теге үземне үзем җыеп кына йөрим. Шундыйрак. Ләйлә ничектер? Мин дә шушы хәйвәттә инде. Йөзләрегезгә караганда нур бөркелеп тора, бик позитив настрой белән әзерләнәр Галиевлар. Әйе, менә мин репетициядә чынлап та залда басып тордым. Минем менә һәр күзәнәк уянып китте менә шулай. Шундый матур хисләр күңелдә уянды. Шундый матур сәхнә бизәлеше, искитмәле әзерлек сездән. Нәрсә әйтәсем килә тагында, нур бөркелә дип без не имеем права. Начар кайф күрсәтергә без не имеем права. Хотя без үз халәтебезне үзебез генә беләбез. Мин бүген көндә Ләйлә өчен нык кайгырдым. Ләйлә минем менә ул бүгеннән күрсәтергә тиеш түгел. Укол белән генә йөри, антибиотик белән генә йөри. Менә әле бүген көндә күп артистлар концертларда отказать әйтәләр, күчерәләр, нык переживать итә. Ходайдан иртән уянам да, шуны сорыйм, Ходаем, шушы үтеп киткән шушы концертларыбыз соңыннан нәрсә эшләтсәң дә эшләт, менә шу концертларыбыз үтсен дип беренчедән Ләйлә өчен нык переживать итәм, потому что нык ширләде. Минем бармак авыртса да, мин ятырга могу постельдә. Иратлар шундый бит инде. Хатын кыз, Алла ярдәм берсен, шул тиклем алар көчләйме, төнне дә бала ширләсә дә, йокламаса да йөри ул, ана шул үзенең матур прическалар эшләп чыгалар алар. Алла ярдәм берсен хатын кызларга. Шуңа кайфны без начар күрсәтергә тиеш түгелбез. Халык аны карарга килми. Дөрес, мин дә сезнең белән килешәм. Мин инде уйлыйм, Алла бирсә бүген барысы да уңышлы үтер дип, чөнки сезне яраткан тамашачы зур түземсезлек белән килергә әзер. Минем үзем дә беләм, бүген концертны бик күп көтәләр. Һәм инде гашыйклар көненә багышлангач шуңа сорап үтәсе килә, менә сәхнә бизәлеше дә чынлап та искитмәле, зауыклы. Сценарий, режиссура үзегез эшлисезме, әллә инде сезгә ярдәм итәләрме?
Biz endi biz yilda o'zimiz inisiativani o'zimiz yoqdan ko'rsatamiz. Mana bu yil bizning teatr yili deb e'lon etildi bitni Rossiya bo'yicha ishlay bitdi. Biz azrak teatrli zona kirib qo'ydirishdik. O'zimizning aktyor salatlarimizni tog'inda sahnada ikkinchi yoqdan da oshish ko'rsatasi keldi. So'ngidan gana ish oralashgana anladık. Bey şul g'oshlar kunna bo'ladi. Hali men o'zimning Leyla bilan 9 yil bo'lganda Leyla Rostam motorim bugun endi kanal deb menga sholtiradi. Men ketib boram mashinada ketib boram bitindi. Har vaqt ishlar, masalalar shishib bergan Rustam. Matalka bilan Leyla maytam shul kun bit bu bizning albatta shunday bayramga to'g'ri kelgan ekan. Rahmat Xudoy tarafidan butun ishda bütün işlengen kılgan g'ilimlarimiz mi? Şöyle bir işlerimiz Allah tarafından. Rahmat Xudoyga şu motor dünyalarda yaşatgan için, barlı etgan için, siyip sildirip yaşagan için, halk muhabbetinden ayırman için şuna da rahmetimiz Xudoy Teala'ga, tomoshachilarimizga hem sizga hurmatli Atlantik telekompaniyasi. Dostlar, konser boshlanır aldından sahnada zalda o'zincha bir qiziqli energetik atmosfera, endi sahna ortida o'zina bir qiziqli hal turish desang-da endi mana biz Leylaning azalana turgan grimerkasina kirgali shohim ishig'ina desang-da g'afu etin endi Leyla xayrli ishlar tag'i bir topqir sen hali birinchi shig'ishga qaysi ko'lmagimni kiyim deb so'ylanib turasizmi? Oy, Sen hozir bizning bitni Rustam bilan bo'lg'ash duet etib o'ylarga kerak. Anaqada menikida turib kelsin deb. Bugunga umuman necha ko'lmak hazırlading Leyla? Hayır, o'zim bilmayman. Ruscha tushunmayman, bilmayman. Tak. Bishov 6 kostyum. 6 kostyum. 6 kostyumining byudjetida qiymat bo'lgandir deymi Leyla? Voy, turli sheyni roza. Biz bitni Allohga shukr, tege kostyumlar yag'ini, tege ig'tiborli qaraymiz. Ikigizga aytaylik, har birisi ikigiznikida tege ruscha aytganda garmonishni ko'rinarga tegish bitin. Turga kelirga tegish потому что duetlar bitindi. Duet chiqishimiz. Mana tiktirasingmi sen? Endi bular orasida sotib olganda bormi kibetlarda? Sotib olganda bor, no, ko'pchilik tiktiram. Chunki o'zimdagina bo'lsin. Qavatlanmas bo'lsin ishingda. Mana aytaylik, eng ushsizisi qaysisi ham necha so'm? Eng ushsizi mana bu. Bizning bu haliga aytib ketim ekan. Ayt, söyle bizga qiziqli bit borsada. Bitali bizda biz biydik. Teatr yili bo'lgach teatralizovni etib ishladik. Shundan mening bitni elekdan xayolim bor. Mening opam aytdi, "Nisha biyimsiz, пожалуйста, biyigiz, уже nechanchi sezon aytaman biyigiz." Shundan da mana bu yil birga o'ladik endi. Tatarskiy taniska bu. Mana eng ushsiz ko'lamam shusha. Eng qiymatlisi suratibgina aytib ketali bizga. Manamisi. Это ручная работа, девятим ekan. Bu тканьni тоже Iroqdan zakaz etdilar ana, Shveya. Amina necha so'm endi mana bu Leyla, bu ko'lmak? Voy, yorim ekan aytirga. Albatta yori, bu tomoshachilarga qiziq, bizga da qiziq. 38 ming. 38 ming. Tog'a Rustamni ko'stalay bet. Rustamni ko'stalash, Rustamning duetni kasni bitindi. Nabor получается. Abla mana kostyumlar mana so'ylaganda Leylayim tiktirga mana sen ulading deb byudjetin ha dizayner buni shutlab chiqardi deb falan mingdi. Sen mana Rustamga necha ketib taqdim etasing, necha ketib сөйлисең, ул qarshi kelmaymi ул haqlarga? Yo'q, kelmay, ул mana o'zida internetdan qarab o'tira, qaralib o'tirim desang, arga deb mana shuni aytsak, sening figuranga to'g'ri kelasi, arga shunday tus kerak deb men bitni hozir so'rash blondinka bitni. Ул o'zi ko'pchilik so'ylarga yaratay. O'zi ikkimiz birga endi. Mana tege byudjet temasına, oqsha temasına kirib ketgach, shundaymi? Umuman oilada sizning oqsha yoqlab kim bosh? Bizda mana bizning oilada Rustam endi. Rustamda mening manda kerakmi? Men kvarplatamda to'lay bilmayman, qo'ya barada bilmayman. Ne, boshim og'ritmay. Lishniy bir bilan. O'zingga karta bordir bit endi o'shunda. Albatta, Allohga shukr. Tegali ishdan so'ng da Rustam menga tege men bit o'sha konsertdan so'ng bitni tege kishiga bit oqsha to'lasang, ul как-то ilhomlanib ketay. Bitta kuch berib bit tog'da ishlasi kerak bitta. Ul menga zarplata to'layli konsertdan so'ng. Banketlardan da to'lay. Demak, Rustam, sening turmush iptashing, balalaringning artisti, dizayner, ko'p yerda bit endi kibetlarda da so'ylashadi, desang bit endi sen nima ilk uchrashuvlarida bilan ham endi oqsha boshlig'i, oila boshlig'i. Ham tog'a kim ol sening turmushingda? Oy, mening de turmush iptashimda, do'stimda, kim deb aytdim tag'in, любовнигimda deb aytdim ekan, shulay bo'la bitni hozir. Всё в одном, водителимda, грузчигimda demenin, kule o'zi shulardan tege kostyumlarni o'z neti berib bitni barasini tiyib shularga.
Үй эшләрендә ул сиңа ярдәм итәме? Әлбәттә, без бит менә әле балалар да бит бүген бейләр, кайтып керәбез, өйлеп бит мин балаларны шишендерәм, юындырам, ул ашырга кыздыра, теге әзерләй балаларны ашыта. Шулай безнең теге юк. Димәк, теге бу ир эше мин акча таптым, барсында сиңа ярдәм итәм, өйдә мин катышмыйм дигән сүзләр юк. Роза ул продуктларны үзе ала, миңа да бер әйтми. Син ди менә теге просроченныйны алырга можетсың, сиңа продавецлар алдатып биргән. Мин бит бер катлы миңа свежий дип бирсәләр, хәзер алам да китәм мин аны. Рөстәм бит ул монсы шулай монсымлай дип ул үзенчә продуктлар үзе дә ала. Үзе. Менә әле группага да менә бүген продукттар артыннан йөргә тырышып йөрмәй әйтәм. Всё, егетләргә кызларга бирик, эшләрне эшләсеннәр димин. Барысын да үзе өстенә ала дип әйтәм. Барыбер да идеал кешеләр булмый бит инде Ләйлә. Рөстәмнең менә бары нинди җитешсез ягы бар. Ой, менә бит әле тамашачыны тыңлап тора. Ой, вот Ләйләгә повезло дигән шулай дип уйлыйлар бит инде. Шулай инде, вот мондый Рөстәмнәр безгә дә булсын дип утыралар бит. Экранның теге ягында. Шулай. Һәрбер әйбернең теге минусы плюсы бар. Ул кызучан ничектер менә теге кызып киткән чагында, обижать иткән чагында бар. Теге кирәкмәгән сүзләр дә әйткәне бар. Ну, ничектер менә шушы әйберләр яхшы ягы белән мин аны әйтеп каплыйм да, ничектер әйбәт итеп. Тиз кызып китә дисең Ләйлә. Ә менә нинди хәл аны тиз кыздырасың менә нәрсә? Син аның инде алдашып яшәмисең. Син теге кешенең теңкәсенә тиеп яши торган кешеләрдән түгел дип уйлыйм мин. Менә нәрсәгә дип әйтсәм, берәр ир кеше булса, даже внимание обращать итмәсә, мин инде прическа, мин инде бая бизәнеп кереп ятам. Сәхнәдә репетиция ясап тора. Күзеңне кап-кара иткәнсең нигә дип менә паникага бирелеп тора. Мен белән талашып тора уже, нишлисем әйтәм, Рөстәм, бу бит сәхнә өчен. Бу әлбәттә, синең белән минем белән сөйләшкәч, ул кара күренәдер. Ә сәхнәдә бит экраннар, светлар белән бит ул бит икенче төрле күренә. Шуңа әйтәм, туктале тавышы менә шушындай мелочкада ул теге кызып китә торган кеше дип әйтәсең. Һәм син аны җайлап кына, сыпырып кына сүндерә беләсең. Мин дә кызып китәм, миндә бит теге әти холыклы, минем дә бит теге үзем әзрәк юаш булса, бары теге кызучанрак дип әйтәм. Ләйлә, менә бер сорау бик кызыксындыра мине. Бу күп тамашачыларның фикере, шуны әйтергә кирәк. Синең белән яши башлагач, синең белән сәхнәгә чыгып иҗат итә башлагач, Рөстәм үсте. Сезнең миңа калса, гаиләгезнең иҗади уңышы күпчелек синең менә шул гадилегең, матурлыгың, җырларың һәм синең үзенчәлекле кеше булуыңның өлеше бик зур. Бу әлбәттә минем генә фикерем түгел, моны күп тамашачылар шулай уйлый. Син ничек моның белән килешәсеңме? Яны Рөстәм үзе дә әйтә инде, әллә син килеп чыктыңа юлларыма ди, мин нәрсәләр шәбирем микән, кадерем микән, минем звездочкалы менә мин зрак ширләп алдым концертларда, менә ширләбрәк торам. Әле ныгы дип переживать ул минем өчен. То что сине бит халык ярата, синең өчен киләләр дип прям үзе әйтә инде. Борчыла дип әйтәм. Димәк, ул аны аңлый һәм шул мизгелендә кадерен белә инде, инде. Аңлый, кадерен белә. Һәм инде кызларыңа да ул синең бик тә шундый хәстәрлекле, кайгыртышан әти дип тә ишеткәнем бар. Дөресме бу? Шулай, менә әле даже теге киеменә дә моны кисәк. Я моны кидердең, матуррак кидергә, яңын алырга кирәкме? Мин бит инде яра, берсе икенчесенә кала дип үстерәм битне. Ул бил кинәдә юк, яңы кирәк, аны биртергә ярамый, ул яктапты. Балаларында ул кидергә тырыша ул. Бусы бик яхшы дип әйтәм. Ярый Ләйлә, әлегә инде без сине калдырып торабыз, синең әле киенәсең, әзерләнәсең бардыр. Һәм инде киләсе матур татлы әңгәмәләргә хәтлек сау булашабыз. Пока. Дуслар, әле күреп торасыз, залда буш, әмма ләкин 20 минуттан бу залда алма төшәр урында булмаячак. Чөнки инде кичә үк билгеле иде, бүгенге көнгә Галиевларның концертына бер билет та калмаган дип. Шуңа күрә, дуслар, бик матур, бик бай, бик иштәлекле тамаша көтә сезне. Безнең белән бергә булыгыз. Голливудтан кайтып төштем. Күреп торабыз, эш күп. Үзебезнең артистлар белән булашырга никак кул тимәй. Мин бит инде заманында Ләйлә һәм Рөстәм Галиевларны сәхнәгә алып сыккан кеше.
уларга, туйыбызга рәхим итегез исемле өр-яңгы программа. Хәерле кичләр, Валит абый. Хәерле Сез инде мин аңлыйм әле концертка әзерләнәсезме? Тыңлап тордым да бигрәк шундый горурлык хисләре белән әле әзрәк мактанып та киттегез инде. Мактанырлык бар. Сөнки Ләйлә менән Рөстәм Галиевтәр 2010 елда туйыбызга рәхим итегез исемле программа әзерләп, үзем сценарийлар язып, шунда бергә матур итеп әзерләп, уларны сәхнәгә мин алып сыктым. Уларда әле ул вакытта беркем дә белмәй ине дип әйтергә була. Һәм инде улар мана шул вакыттан алып танылу яулай башланнар. Анан инде без һөйенсе программаны әзерләнек, анан инде иҗади яшь бардар программалары менән улар инде популярлыкты яулагандан яулай барып, менә бүгенге биеклеккә килеп җиттеләр. Мин ысынлап та мактанам, ысынлап та горурланам. Рәхмәт, бик күңелле безгә дә сездән шундый матур фикерләр ишетү, әйме. Валит абый, менә ни өчен сез алар белән эшлисез? Менә нәрсәсе белән аерылып тора безнең эстрадабызда Ләйлә һәм Рөстәм Галиевлар пары? Гаиләсе, кеше буларак та. Ни өчен улар белән эшләйһегез дигәндән, мин инде филармониялы кызык менән Мәдәк эстрада театрын җитәкләйнем, шуның төркеменең җитәкчесе булдым. Һәм менә улар белән эшләү миңа кызык тоелды. Мин үземнең төп эшемдән бушап торган арала улар белән эшләп, улар белән гастрольләргә йөридем. Улар ысынлап та иҗат кешеләре. Менә Рөстәмне, Ләйләне тыңлап киттек, сер итеп кенә әйтәм, Рөстәмне бик кызу кеше дип әйтте әле Ләйлә. Ничек соң Рөстәм белән сезгә эшләү? Килешәсезме? Буламы теге репетиция мизгелләрендә, я булмаса бер идеяны уртага салып сөйләшкәндә, фикерләр бүлешкәндә менә аңламыйсыз бер-берегезне. Сез бер төрле телисез, ул икенче төрле. Буламы шундый хәлләр? Юк, улай дип әйтмәс идем. Сөнки нисектер Рөстәм мин нимә әйтәм дә тыңлай да шан ипләп кенә үзенең фикерен әйтә. Бана шулай әйтсәк, Валит абый ничек булыр икән ди. Шулайрак әйтә ул, минем менә шулай һөйләшә нишләптер. Бәлки бергә эшләй башлагангалыр. Димәк, сез һәрвакыт аңлашып, һәрвакыт шулай матур итеп, бер-берегезне аңлап кына хөрмәт итеп яшисез һәм эшлисез инде, бит. Аллага шөкер, әле менә мин әле филармонияла эшләмәйм дип әйтергә була. Мин филармонияла эшләмәгәч әле менә улар белән тулыһынса әлеге вакытта эшләп йөрим. Мин ысынлап та монда мин үземнең ролемне уйнайм. Продюсер, теге уларны сәхнәгә сыгарган кешенең ролен уйнайм әлеге программада. Рөстәм моны үзе дә шулайрак теләне. Программаның шулай булуын һәм мин инде үземсә әзрәк сценарийлар әтмәлләп бергәләп эшләп менә ошо программаны сыгардык инде. Валит абый, менә бу эшләпәгә дә мин бәйләнмичә каласым килми инде. Бу эшләпә сезнең образга туры киләме? Ни өчен именно нәкъ шушындый эшләпә икән? Тура килә, сөнки мин бу концерт барышында Голливудтан кайтып төшкән продюсер булып уйнайм. Димәк, бу эшләпә шушы Голливудтан кайткан продюсерны тасвирлый инде. Мин янә Голливудтан кайтып төшкәнмен дә, хәзер инде Ләйлә белән Рөстәмне дөнья кимәленә сыгарга дип кайтып төшкәнмен. Дуслар, Ләйлә янында бераз гына без әңгәмә алдык, үзегез күреп ишетеп киттегез һәм инде Рөстәм янына да кирип хәлләрен беләсе килә. Концерт башланырга берничә минут кына калуына карамастан, Рөстәм, хәерле кичләр тагын бер тапкыр, шәйләрегез тәмле булсын дип әйтәсе килә. Утырыгыз, утыр. Шулай һәрвакыт концерт башланырга сез шәйләп чыгасыз. Әлбәттә, шәйләп син бит тормышымның яме, эчкән шәйләремнең тәме, сөеп яшигәле, бу тормышта иркәм яме. Ләйлә мине шулай шәйләр белән мин термоста гел йөртәм, менә шуны 23 февральгә бүләк иткән иде. Һәр вакытта да шәйдән өзелмим. Имбир белән ул мине всегда тонуста тота. Шуңа шәй эчеп утырам әле. Шәйләрегез тәмле булды, монда карап торам, хушбуйлар да. Рөстәм, ничек каян аласың монда хушбуйлар? Үзең яраткан исең бармы, әллә инде алыштырасың? Бүген яраткан исемне минем ничә еллар бар, 10 еллап инде мин үземне ышаныйм. Менә именно шул минем машинада торып калган. Минем машинада да йөри ул. Әлбәттә, именно шул исем торып калган. Ну, моны бик яратып бетмим. Ну, нәрсә бар, монысы монда иде. Без менә тамашачылар, без сезне күзәтеп киләбез дә, Рөстәм. Сездә Ләйлә инде аңлашыла, ул хатын кыз, әмма сез дә бик матур зауклы, шундый менә русча әйткәндә со вкусом киенергә яратасыз. Үзегез бу моңа ничек карыйсыз? Чынлап та үзегезне матур киенергә ярата торган ират итеп саныйсызмы? Ничек дип әйтим? Элек мин шул тиклем да аңа бик җитди карый идем, үзем гел урамда йөргәндә дә, булай йөргәндә дә иң кыйммәтле матур әйберләрне, эксклюзив әйберләрне генә алырга ярата идем. Хәзер бик алай түгел, хәзер мин күбрәк балаларга, Ләйләгә үземә килгәндә инде шулай ничек ошырый, менә шулай туры килә. Менә бит әле прическаларында үзем эшләп алдым. Ләйлә сездән күпкә яшьрәк. Шулай бит, әйтеп китәргә кирәк. Безгә бу ел 9 ел, менә шу гашыклар турына елына туры килде. Ләйлә миннән 9 яшькә бәләкәй. Үземә ничә яшь икән әйтмим.
Ярыс. Ә менә шушы яшь аермасы сизеләме сезнең гаиләдә менә яшәештә? Юк, бер дә сизелми. Мин үземдә сизмим, Ләйлә миндә сизә дип уйламыйм, Аллага шөкер. То есть Ләйлә белән без бер-беребезне мин уйлаганча, теге мактау сүзе түгел, бер-беребезне тулыландырып торабыз. Теге разница безгә беркем дә әйткән юк. Гомумән Ләйлә белән яшәү сезгә җиңелме? Җиңел миңа, Аллага шөкер. Мин шул тиклем Худайга рәхмәтлемен. Башта мин шул тиклем Худайдан сораганым, икенче профессиядан булсын, тормыш иптәшең сине көтеп торсын, йортта тәмле ризыклар пешереп көтеп торсын, синең белән гастрольдә йөрмәсен, балаларны кем карый, мәсәлән, дип шундый уйда идем. Менә Худай Тәгалә ничектер, менә никогда не говори никогда дип әйтәләр бит, әйме? Менә шулай әйтәсең икән, ул киресенчә була икән миңа. Хәзер бер дә үкенмим, Аллага шөкер. Юк, Ләйлә белән миңа җиңел. Чөнки ул мине аңлый, мин аны аңлыйм, то есть безнең профессия уртак. Монда көнне шул да бар дип әйтәлмим, потому что бер-береңә доверие бар, бер эштә эшлибез. Теге безнең ведущий әйтеп җибәрә, ул көндез дә бергә, төнне дә бергә, эштә дә бергә, постельдә дә бергә, көн дә бергә ужас дип куя бит. Менә туйган чаклар була, менә дөресен әйтәләр, Рөстәм. Әйе, туйга менә 1-2 генә көн бер үзем генә яшәп алырга. Хәзер әйтәм, җәй көннәрдә Ләйлә матурым бар, әйдә балалар белән мин сине авылыңа кайтарам, ял итеп киләзрәк. Кайтарып та куям, телефоннан сөйләшәбез, мин Уфага киләм бит инде. Икенче көнне кайтып җитәм авылга. Ну, менә нәрсәдер җитмәгән сымак. Уже шул тиклем теге бер-береңә өйрәнеп бетәсең. Уже булдырып булмый. Бер-береңсез юк. Теге ызгышып киткән чакларда бар бит. Тормыш булгач, гаилә булгач төрле хәлләр була, поэтому юк, ул сразу сагындыра. Ә менә нинди ягын барыбер дә Ләйләне үзгәртерегез сез? Үзгәртерим. Мин аңа әйтәм инде. Әниең сымак кына сабыр гына булсаң, потому что без икебез дә кызу, мин дә кызу, Ләйлә дә кызу, әлбәттә Ләйлә мен әйтәм, әниеңнән генә характер алсаң иде. Ну, кешене үзгәртеп булмый. Менә мин үземне үзгәртә алмыйм. Ләйлә үзен үзгәртә, ничек бар шулай есть. Менә без даже балаларны бик әрләргә тырышмыйбыз. Ләйлә белән утырып сөйләшәбез. Ләйлә, нәрсә дип әрлибез? Үзебез бит инде, зур кызым, мин характер, бүтән нәрсә, мин бәләкәче әнисе, аларны әрләп булмый, потому что үзебез шундый. Бүтән характерларыбыз балаларда чагыла. Шуңа теге аларга уже әрләп тә булмый аларны. Характер кешенең үзгәртер булмый да, кирәкми дә ул. Ә менә икәүләп кызганда кайсыгыз беренче бер-берегезгә юл бирә? Гафу үтенә. Мин әлбәттә Ләйлә әзрәк узаграк сөйләшмиргә может, но мин не могу. Мин сразу, мин гафу итәргә могу, Ләйлә әзрәк тырт-март әзрәк. Ну, җайланып китә. Аллага шөкер, әзерлек 100%. Бисмилlah дип башлыйбыз. Хәзер дугаларны укыйм да, бисмилlah дип башлыйбыз. Дусларына игътибар иткәнсездер, Ләйлә Галиева бик дулкынлана сәхнәгә чыгар алдыннан. Гадәттәгечә безнең татар мөселман артистлары әлбәттә дугалар укып сәхнәгә үзләренең адымнарын атлыйлар. Монда һәр вакыттагыча сәхнә артында бик кызыклы дуслар. Һәрбер кеше үзенчә дулкынлана. Менә баянист Рәфилне карагыз, ул да дугасын укып тора. Менә шундый бисмиллалы, изге вәли көнендә изге, матур, иштәлекле, мәхәббәтле концерт көтә дуслар. Шуның өчен Туган тел телеканалы сәретеп кенә тапшыру белән һәр даим бергә булыгыз. Şol məndən sana
Менә бу костюмың, мен шәхсән үзем шушы костюмга синең гашыкмын Ләйлә, бигрәк үзенчәлеге, бигрәк шушы мизгелләр җырына да туры килә. Бу костюмны дизайнерлар эшләгәнсеңдер, шулай бит? Юк, үзем уйлап чыгардым, интернеттан да карадым, яны ничектер үзем переделав итәм дә үзем эшлим инде. Мизгелләр өчен эшләдем мин аны теге фәрештә кебегрәк булсын дип, ак булсын, фәрештә булсын дибрәк. Менә бу мизгелләр җырына тукталып китегә Ләйлә, чынлап та бик иштәлекле мәгънәле җыр, халыкны җылы кабул итә, тарихын сөйләп китә әле. Моны сиңа тәкъдим итләр, үзең сөйләп алдыңмы? Дөресен әйткәндә, Вәсилә Фаттахова мәрхүм иде. Бер 10 көннән соң гына миңа РФП җыр җибәрде, шушы мизгелләрне. Җибәрде, утырып еладык Рөстәм белән, елыйбыз. Рөстәм үзе елый, үзе теге Вәсиләне представляет, нык безгә бит нык теге кыен булды, үзе безнең гаилә дустыбыз бит инде. Шуннан соң мәйтәм, Рөстәм әйтә, матурым, үзе җылый, бу синең җыр, бу хит булачак, моны эшлибез ала бирсә, шунда ук әйтте ул миңа. Үзенә дә алмады, менә именно минем тавышта күрде ул җырны. Син аны чын күңелдән башкарып, чынлап та бүгенге көндә бу синең хит җырың дип син ышаныч белән әйтә аласың, Ләйлә, шулай бит? Шуннан да әйтәм, менә Оренбург якларында гастрольләрдә йөрдек, шунда да менә шушы мизгелләрне белеп кенә килгән кешеләр дә булды. Именно менә минем инде һәрбер артистның бит үзенең җыры, Үзенең стиле, үзенең визит карточкасы кебек. Үзенең визит карточкасы була бит инде. Шуның кебек менә шушы җыр минем визитный карточка дип уйлыйм иде мизгелләр. Аны халык яраткан, сезгә рәхмәт. Матур итеп, үзегезнең итеп, тыңлаганыгыз, караганыгыз өчен. С днем влюбленных! Әле сез миңа якынрак танышып китеп. Исемең ничек синең? Алиса. Риана. Ариша һәм Рияна, Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларның кызлары, дуслар. Менә сез әле яңа гына әниегез белән чыгыш ясадыгыз сәхнәдә. Курыктыгызмы чыгыр алдына сәхнәгә? Юк. Юкмы? Юк. Сез беренче тапкыр алар белән чыгыш ясыйсызмы? Да. Сез бию түгәрәкләренә кашаннан бирле йөрисез? 6 яшьтә биргә йөрим. Әйтегез әле, кызлар, әти-әниләрегезне яратасыздыр инде, әйме? Да. Әйе. Кемне ныграк яратасыз? Әтиегезме, әниегезме? Әнине и әтине. Әйтегез әле, кем усалрак? Әтиегезме, әллә инде әниегезме? Әти. Җырларын яратып тыңлыйсызмы? Кайсы җырын менә иң нык яраткан җыры кайсы? Мизгелләр. Кем сезгә күбрәк тәмле әйберләр алып кайта өйгә? Әти. Үзегезгә тагын апай телисезме соң? Сестренку. Достар, менә быел инде безнең Россиябездә театр елы дип игълан ителде. Шуңа без инде актер осталыкларыбызны да шушы сәхнә программада кулланасыбыз килде һәм инде кызыклы бер интермедия тәкъдим итәбез сезгә. Ишек иде, колагы ишетмәр әле шул акырып сөйләшәләрдән дөрес икән. Теге үзенең тавышын үзе ишетмәгән, үзенең громкасын белмәй. Я акырып сөйләшә, я тавышын сөйләшә. Тавышын сөйләшә, берәй акырып. Рафил, менә без күрәбез инде, син күп кенә артистларда эшлисең, күп кенә артистларның төркемнәрендә шулай баянда да уйныйсың, үзеңнең сольный җырларыңда башкарасың. Менә әйт әле, Рөстәм белән Ләйлә Галиевларда эшләү сиңа нәрсә бирә һәм алар бүтән артистлардан нәрсә белән аерылып торалар синең өчен? Ләйлә белән Рөстәм абыйларның группасында миңа эшләп бик ошый. Ничек әйтергә мөмкин, аларның Рөстәм абый чакыргач инде мин беренче моменттан ук аңа теге әйе дип әйттем эшләргә. Алар изгелекләр белән йөртәләр. Алар яктылар, аларның күңелләре изге. Аларның менә шул ягы шуй. Репертуарлары бик үзенчәлекле. Яшьләрчә матур инде. Ничә ел эшлисең син алар төркемендә? Мин быелдан эшли башладым аларның төркемендә. Менә январь аеннан без гастрольләргә чыгып киттек. Январьдан башлап эшли башладым быел. Сиңа кеше буларак аларның изге булулары өчен, шулай бит? Әйе, изге булулары. Үз эшләрен җиренә җиткереп эшләүләре һәм кешелекле яктан да алар бик кешеләр.
Менә артист эше сезнең өчен, Рөстәм, сезнең гаилә өчен нәрсә ул? Ул акча эшләүме? Ул халыкка үзегезнең матурлыкны, җыр-моңнарны бүләк итүме? Күңелегезгә җылылык, канәгатьләнү хисләре алумы? Бу безнең өчен профессия. Бу безнең өчен профессия, профессия, шушы юлны сайлаганбыз, Ходай тарафыннан бирелгән, без сәнгать кешеләре бирелгәнбез, поэтому без икенче профессияга таянырга тиеш тә түгелбез. Аллага шөкер, бу профессияга рәхмәтлемен. Бу безнең чын мәгънәсендә хобби дә түгел, профессия дип әйтәм мин аны. Яратып башкарабыз, күңелебезгә ләззәт алабыз. Шунда бит эшеңнән әгәр дә ләззәт аласың икән, әгәр эшең ничектер килеп чыга икән, без үзебезгә җитәрлек кенә ләззәте дә бар, җитешмәгән якларыбыз да бар, аны җитештерергә тырышабыз. Бу безнең өчен профессия. Мин аны яратып башкарам. Профессия булгач, анда ул синең ризыгың ул. Ризыгың булгач, синең ул әпиең дә шул, ризыгың да шул бит инде. Поэтому аны бөтен нәрсәгә түгәрәк бер туплап була. Сезнең бөтен сорауларыгызга менә шуны туплыйм мин. Ишетәсезме, дуслар, кул чабалар, сезне зарыгып көтәләр, сезнең яраткан тамашачыларыгыз. Без әле тагы да сезнең белән концерт дәвамында очрашырбыз, сөйләшербез. Әлегә сезгә уңышлар телибез. Всем с днем влюбленных! Дуслар, сахна артында менә шулай бик күңелле, Денис монда бер аягында йөгерә, Ләйлә белән Рөстәм тегендә монда йөриләр, кайсы яктан чыгырга уйлыйлар. Микрофон. Кызганнан-кыза бара. Үзләренең хит җырлары белән алар тамашачыларны куандыралар, шатландыралар. Искитмәле, күңелле, рәхәт, шәп. Сез дә бу репортажны карап барып тик үзегезгә рәхәтлек һәм канәгатьләнү хисләрен алып утырасыз дигән ышанычта каласы килә. Ничек хәлләр? Ничек үзегезне тоясыз? Ничек сезгә үзегезнең концертыгыз бүген? Үзебезнең планнар буенча, Аллага шөкер, план буенча бара, Аллага шөкер. Үз җаена. Син Рөстәм һәрбер җирдә шулай тирәп пешәсеңме? Чөнки бит киенәм төрле образларда, теге бөтенсе эмоцияда дулкынлану, шуңа менә шулай. Суны бетергә өлгерәлми. Бүген безнең утлар кыздыра. Әлбәттә. Халык кыздыра, тамашачылар шул хәтле шулай кабул итәр, һәрбер җырын сагынганнар. Шулай тоелар, рәхмәт Роза. Шунында рәхмәт тамашачыларга. Тамашачылар бүтән тамашачыларга бер дә охшамаганнар, аерылып торалар, нык җылланлык якын итеп кабул итәләр алар. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт әйтәгез, без сезне киләсе костюмнарыгызны киергә сатып калабыз. Рөстәм, Ләйлә Галиевлар, без сезне яратабыз. Дуслар, менә Рөстәм һәм Ләйлә Галиевның концертларының тәнәфес вакытында без сәхнә артында кемне күрдек дип уйласагыз, ул безнең яраткан алып барышыбыз Туган тел телеканалының актриса җырчы Айгөл Габдуллина. Хәерле кичләр, Айгөл. Сәлам, Роза, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Сәлам барчагызга да. Айгөл, сине концертларда сирәк күрергә туры килә, чөнки үзеңнең дә графигың бик тыгыз, әмма ләкин син бүген хөрмәт итепме, яратыпмы, дус итепме килдең бу концертка чилеп китә? Нинди мөнәсәбәтләр, нинди якынлыклар сезнең арада? Гадәттә бит инде без өйрәнгәнбез сәхнәдә булырга, ә менә мондый концертларга чынлап та дөрес әйтәсең, Роза, мин бик еш йөрмим, чөнки беренчедән эш күп, үзебезнең график тыгыз, ә икенчедән сайлап алып кына йөрергә тырышабыз бит инде, ул сер түгел. Һәм менә бүген шундый концертларның берсе, чөнки мин Ләйлә белән Рөстәмне шул хәтле
хөрмәт итәм. Беренчедән мин аларны хөрмәт итәм. Икенчедән, алар бүгенге көндә миңа калса, менә бу сүзне әйтсәм, башка артистларыбыз үпкәләмәс. Уфадагы парлы җырчылар арасында алар бүгенге көндә сәхнә тоткан артистларыбызның, матур парлы артистларыбызның берсе. Уңышлар телим сезгә, дусларым. Һәм әлбәттә шушындай сәхнәләрдә, тулы залларда гына сезнең белән очрашырга ясын. Ләйлә һәм Рөстәм, хөрмәт итәм, яратам сезнең парыгызны. Рәхмәт сезгә. Галиевлар, без сезне яратабыз! Просто поделитесь своими эмоциями. Какие эмоции вы ощущаете от этого концерта? Концерт суперский, очень нравится, весело, проводим время. Мне тоже очень нравится. Biz uçağından gidenek, uçağla karanlık 2 tapkırda var falan. Ne dağlayız, falan. Siz ne tilekler жеткерәсегез килә Галиевларга? Мен котлайм баштар көне менен, һаулык, бәхет, гаилә бәхете. Һәм эшегездә аларның уңышларын теләйм. Эшләрендә, иҗади эшләрендә теләйм уңышлар. Дуслар, бүген инде 14 февраль мәхәббәт көне ди, кемнәр белән изгелдәли көне ди. Шунап та бүген мәхәббәт бәйрәме. Карагыз әле, сәхнәдә бит ничек матур, йөрәк формасында бизәлгән, искитмәле зауыклы, искитмәле ямлы монда. Гомумән бүген мәхәббәт энергетикасы, бүген мәхәббәт атмосферасы. Минем инде дуслар, сезгә чын күңелдән телисем килә. Һәр көнне без шу мәхәббәтне бер-беребезгә булган туеп яшәсәк иде. Мәхәббәтле мөнәсәбәтләр белән, мәхәббәтле уйлар белән, мәхәббәтле, бәхетле яшәешләр насыйп ит безгә Раббым Аллакаем. Һәммәбезгә дә диесем килә. Рәхмәт менә шулай коллегаларның килүе үзе бер хөрмәткә лаек, поэтому коллегаларның килүе безнең өчен шатландыргыч, безнең өчен ул зур бәя. Шуңа да мин рәхмәтлемен коллегаларыма, дусларыма. Рәхмәт барчагызга да. Рөстәм, менә концертларга коллегаларны чакыру менә мәсьәләсенә килгәндә, сез чакырасыз гомумән үзегезнең коллегаларыгызны. Менә килегез концертларга дип, әллә инде алар үзләре Быел бик чакырып булмады, потому что гастрольләрдән кайтып төштек. Үзем даже туганнарым, дусларым даже чакырга үзләре теләк белән, үзләре мин булдырылган тиклем аларны чакырга менә урын табып утыртырга тырыштым. Поэтому быел бик чакырып булмады, но килгәннәр, үзләре килгәннәр, хөрмәт итеп барчасы да зур рәхмәт. Безгә концерт бик ошады, бик матур, яшь пар. Алдагы көннәрендә дә матур итеп парлап, гөрләп, үрнәк булып яшьләргә матур итеп концертлар куйсыннар. Рәхмәт. Сезгә менә кайсы җырлары аеруча ошый? Дуэт җырларымы, әллә инде сез аерым Ләйләнең кайсы җырын шатасызмы, яисә инде Рөстәмнең? Күбрәк дуэт җырлары ошый инде менә яшь парларга ни бирә инде шундый. Как стимул кебегрәк инде. Чтоб вместе, бергә булырга. Тигезләре белән яшәсеннәр, балаларының игелеген күреп, изгелеген күреп, шулай тату бердәм булып, менә шатлыгымнан чәчкәләр бүләк итәргә булдым. Нык яхшы концертлары. Ләйлә, Рөстәм, вы супер! Без сезне яратабыз! Бигрәк тә матурлар, бигрәк тә шибәрләр. Ләйләсе, Рөстәме, бар да матурлар, икесе дә матурлар, концертлары матур, биючеләр дә матур. Концерт яхшы. Рәхмәт. Галиева белән Рөстәм Галиевны яратабыз. Аларның җырларын һәр вакыт тыңлайбыз. Ләйлә Галиева минем якташым, мин Янаул районыннан үзем. Шуңа нык теләп килдек концертларына. Аларга бәхет теләйбез, балаларын әйбәт итеп үстерсеннәр. Бәхетле булсыннар, концертлары һәр вакыт шулай шаулап торсын. Рөстәм, Ләйлә, менә шундый матур дуэтсыз әйме, үзегез ягын, үзегез матур, үзегезнең репертуарыгыз тыңлап торам бүген, бик үзенчәлекле матур җырлар. Репертуарны сайлаганда гомумән нәрсәгә игътибар итәсез? Җырның сүзенәме, көенәме, авторынамы? Әлбәттә, минем беренче чират көй башта битендә кешенең колагында ятып кала. Аннары сүзе аркылы йөрәгенә барып җитә бит инде. Әлбәттә, икесе дә бергә үрелеп барырга тиеш, әлбәттә.
һәрбер җырда теге истә калырлык бер изюминкасы булса, шунда җыр бар дигән сүз бит инде, әлбәттә. Біз шундыйрак җырларны сайларга тырышабыз. Кайсы вакытта җырны алабыз бит инде, әмма уйлыйсың бит, ой, бу хит булачак дип, ә җырлап карыйсың, халык принимайтмый. Ә менә кайсы бер вакытта җырны алабыз, әмма вроде гади гына җыр, ә халыкка җырлыйсың, ныгы дип күтәреп ала, менә ул аны аңлатып бетерлек тә түгел. Моторым, синең дә опытың, тәҗрибәң зурая башлады, әлбәттә, әйе, дөрес әйтәсең. Аптырап карап торасың. Бүләкләр, чәчәкләр белән үзләренең чыгышларын тамамладылар. Безнең Денис һәм Фәрзәлия Ибрагимовлар. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, әлхәмдүлиллә. Менә инде Уфа шулай итеп җылайтып каршы алу үзенә бер теге дәрәҗә дип әйтсәң дә дөрес булыр инде. Дәрәҗә. Әйтергә кирәк бит инде, сез хәзер ничә ел дәврендә эшлисез Галиевларда? 7нче сезон китте дисәк, дөресрәк була инде. 7нче сезон. Без инде аларга бик рәхмәтлебез, Ләйлә һәм Рөстәм Галиевларга. Чөнки алар инде менә Рөстәмнең теге урысча әйтмешләй наставлениесе булды. Сез биючеләр генә түгел, сез җырлап та чыгыгыз икәүләп дип. Шушы сезгә короны теге юл булачак дип әйтүче Рөстәм инде. Аңа рәхмәтлебез, менә инде Аллага шөкер. Бию генә түгел, җырлашып та йөрибез инде шулай итеп. Сугышып та. Әйе, инде ул гастрольләр вакытында төрле вакытлар буладыр инде. Гомумән менә кеше буларак нинди кешеләр алар сезнең өчен? Менә алар кешелекле. Кешелекле. Менә теге ничектер мактарга, ничтәргә дип теге бер сүз белән әйтәләм. Кешелекле. Алар һәр чакта кешене кеше итә белә. Алар кешене ихтирам итә белә. Алар кешедә күрә белә яхшылыкны. Нәгайбәт, шул хәтлем кеше арасында, шул хәтлем бүлекләр белән бөтен кеше җыелган, халык туллык бит инде. Ныгы рәхәт. Сездә инде бәхетле күз яшьләре генә, шулай бит, бәхет хисләреннән генә. Шулай бәхетле күз яшьләре генә. Исән сагына торсыннар, үзләрен балаларын үзләре карасыннар. Бер гайбәтләр, киюдә бик өтеләм кенә тора, әби дип кенә. Нәгайбәт, әйбәтләр. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп Рөстәм һәм Ләйлә Галиевларның концерты үзе тәмле, үзе татлы, мәхәббәтле һәм зауыклы булды. Сезнең дә күңелләрегезгә хуш килгәндер дигән ышанычта каласы килә. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезнең һәммәгезнең күңелләренә саф, җаваплы, матур мәхәббәт телим. Һәрвакыт мәхәббәтле мөнәсәбәтләр белән, мәхәббәтле уйлар белән, мәхәббәтле гаилә мөнәсәбәтләрендә яшәргә ясын сезгә дусларым. Киләсе матур татлы очрашуларымда, репортажларымда сезне түземсезлек белән көтеп калам. Сау-сәламәт булыгыз дусларым. Пока-пока.